Туры эфирде яңалыклар чыгарылышы исән. Студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. ТФБ финанс компаниясының директоры кулга алынган. Җинаять эше зыян күрүчеләрнең акчаларын кире кайтаруда киртә булырга мөмкин. Ни өчен хәбәрчебез ачыклады. Шәһәрдәшләрнең сорауларына Казан белгечләре җавап бирә. Кама балалар медицина үзәгендә контакт-центр эшли. Ата-аналар парта артында бүген теләкләре булган әти-әниләр бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. ТФБ финанс директорын акча урлауда гаепләп кулга алдылар. Бу хакта 6 февральдә Татарстан Республикасының Эчке эшләр министры баш тикшерү идарәсе хезмәткәрләре хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, 3 февральдә масса күләм пикетлардан соң җинаять эше кузгатылды. Ләкин бу зыян күрүчеләрнең акчаларын кире кайтарырга киртә булырга мөмкин. Гыйнвар башында үзләрен Татфон банк клиентлары дип уйлаучылар тавыш күтәрә башлады. Чынлыкта алар ТФБ финанс бүлендек предприятиесенең инвесторлары булып чыга. Алар үзләренең алдануын соңыннан гына аңлый. Имният акчаларын кайтарырга килгән шәһәрдәшләр алдан акчаларын ТФБ финанс оешмасы счетына күчергән була. 29 гыйнварда Чаллыда алар башка зыян күрүчеләр белән пикет оештырганнар. Мы считаем себя обманутыми, потому что основные документы, регламент и договор с ТФБ «Финанс» мы не видели. Смотрите на сайте, ну кто ж так делает? Хакимият нибары берничә көннән соң гына игътибар итте. 3 февральдә җинаять эше кузгатылды. Акча урлау факты буенча полиция 100дән артык гариза кабул итә. По предварительным подсчетам, причиненный потерпевшим ущерб оценивается в сумму более 90 миллионов рублей, что является особо крупным размером. ТФБ финанс директорын акча урлауда гаепләп кулга алдылар. Хәзерге вакытта барлык документларны да тикшерүчеләр җентекләп өйрәнә. Якынча исәпләүләр буенча салынган зыянның суммасы 90 миллионны тәшкил итә. Бу сумма формаль яктан Татфон банка һәм кертемнәрне имниятләштерү агентлыгына бәйле түгел. Килгән зыянны суд гаепле дип тапкан як түләячәк. Чаллыда янәдән газ җайламаларын тикшерә башладылар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары газ хезмәткәрләре белән берлектә фатирлар буенча йөри. Кагыйдә бозучылыкларын терки. Әлеге рейдларны яңартуга Башкортстанда газ шартлау да тәэсир иткән. Фатирда шартлау аркасында бер кеше вафат була. Бәлә Чаллыда да кабатланырга мөмкин. Инспекторлар белдерүенчә, һәр фатирда диярлек газ җайламасын дөрес кулланмыйлар. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шахапова дәвам итә. Да, вот естественная вентиляция, то есть без... У нас вентиляция здесь плохая в подъезде. Гидротөзүчеләр урамында урнашкан йортта инспекторлар шундук хата тапты. Фатирда җилләтү системасы эшләми. Бу исә газ җыелуга китерә. Күрше фатирда да нәкъ шул ук хәл. Нет, вообще что-то... Не тянет? 43 чуть больше, вот так 30. Она наоборот у вас как будто. Да. Отталкивает. Бу йортта яшәүчеләр җилләтү системасы күптәннән эшләмәде. Фатир хуҗалары икъадналык идарә итүче оешмага мөрәҗәгать иткән, әмма җавап килмәгән. По всему стояку она не работает. Абсолютно, потому что они вентиляцию сделали, колокол сейчас сняли там наверху, во-первых. А если лоток смотреть, как они проложили лоток, он закрытый, просто к стенке подсоединен и все. Она откуда будет идти вентиляция? У нас мы спасались тем, что на чердаке открыто. Шәһәрдәшләр идарә итүче оешма хезмәткәрләре ярдәм итмәде ди, шуңа күрә инспекторлар коммуналчыларга үзләре хат юллаячак. При выявлении нарушений естественной вентиляции в квартирах информация направляется в управляющую компанию и жилищную инспекцию. Көтелмәгән кунакларны бөтенесе дә өйгә кертергә ашыкмый, куркырга кирәкми ди инспекторлар. Белгечләр хаталарны төзәтергә ярдәм итә. Зур хаталар булган очракта гына штрафлар салына. В тех квартирах, в общем, где выявляется грубые нарушения, значит, нами опять-таки, значит, проводятся повторные, значит, рейды по данным адресам. Но те адреса, которые состоят, так скажем, на социально опасном учете, вот к ним особо, значит, у нас внимание уделяется. То есть это наркопритоны, те места, где проживают алкоголики, многодетные неблагополучные граждане. Ел азагында бөтен шәһәр буенча газ җайланмаларын тикшергәннәр иде. Ул вакытта дистәләгән зур хата таптылар. Хәзер мондый рейдлар дәвам итә. Әгәр газ җайланмасына техник хезмәт күрсәтүгә махсус рәвештә киртә тудырсалар, шәһәрдәшләрне административ җаваплылыкка тартачаклар. Физик затлар өчен штраф күләме 1000 сумнан 2000-гә кадәр. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда ата-аналар табибны өйгә Казан аша чакырта. Кама балалар медицина үзәгенә караган балалар шифаханәсендә табибны читтән торып чакырту системасы ярты ел тест режимында эшләде. Нәтиҗәләрне өйрәнгәннән соң әлеге проектны алга таба да дәвам итәргә булалар. Контакт үзәгенең уңай якларын безнең иҗат төркеме бәйләп кайтты.
Хәзер регистратурада телефон сирәк шалтырый, кайчандыр ике хезмәткәр шалтыратуларга җавап биреп өлгермәгән. Инде ярты ел әти-әниләр балалар табибын өйгә Казанда урнашкан контакт үзәк аша чакырта. Шалтыратуларга профессиональ операторлар җавап бирә. Алар пациент турында барлык кирәкле мәгълүматны язып ала һәм Чаллы шифаханәсенә җибәрә. Суть работы заключается в следующем. Значит, вызова обслуживают профессионально подготовленные операторы. Одновременно могут обслуживаться 10 вызовов. В тот момент, когда операторы заняты, родитель или законный представитель, который вызывает на дом врача, находится в режиме ожидания. Пациентлар турында мәгълүмат язылган карточкалар махсус программа аша теркәүченең компьютерында ачыла. Бу Чаллы хезмәткәрләренең эшен сизелерлек җиңеләйтә. Хәзер теркәүчеләргә тиешле табибны билгеләп, кирәкле адрес буенча җибәрәсе генә кала. Мы только вписываем уже врача, который будет непосредственно обслуживать. У нас уже есть график на врачей, кто на данный момент какой комплекс обслуживает, и мы уже распределяем, все отдаем непосредственно докторам. Контакт үзәк аша ай сайын 2000ләп шалтырау кабул ителә. Әти-әниләр Чаллы номеры буенча шалтырата. Шәһәр ара шалтырату өчен акча түләргә кирәкми. Контакт үзәк белгечләре иртәнге 8 яртыдан кичке 5-кә кадәр эшли. Башка вакытта ашыгыч ярдәм хезмәтенә шалтыратырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Төнле 27-нче комплекста шартлау тавышы яңгырый. Чит ил машинасы яна башлый. Ут шул кадәр көчле була, янгын күршедәге 2 машинага да күчә. Нәтиҗәдә 2 автомобиль көлгә әйләнә. Калган транспорт чараларына да зыян килә. Әлеге вакыйганың шаһитлары янгын хезмәтен чакырта. Предполагаемая причина происшествия предварительная. У нас идет поджог. Эт өчен 100 сумлык сөяк алам дип сатучыны 5000 сумга алдаганнар. Февраль айында инде 11 мошенничалык очрагы теркәлгән. 8 җинаять интернет һәм телефон кулланып эшләнелгән. Шәһәрдәшләр миллион ярым сум акчаларыннан колак каккан. Мошенниклар күбесенчә бушлай игъланнар сайтында эш алып бара. Өстәвенә аферистлар буш картадан да акча урларга өйрәнгән. Шуңа күрә картада акча булмаса да, аның турында мәгълүматны чит кешеләргә тапшырырга ярамый ди полиция хезмәткәрләре. Они как бы открывают доступом в личный кабинет, а в личном кабинете уже видно, допустим, все расчетные счета человека, который обслуживает данный банк, кто выпустил банковскую карту. Соответственно, просто потом денежные средства перегоняются на банковскую карту. Балалар алдында оятка калмаска, бүген Россиянең барлык шәһәрләрендә укучыларның ата-аналары бердәм дәүләт имтиханы тапшырып карады. Шул исәптән Чаллыда да ата-аналар үз белемнәрен сынады. Тәвәккәллек белдерүчеләр 28 кеше иде. Имтиханның нәтиҗәләре ничек? Тулырак алдагы сюжетта. Бердәм дәүләт имтиханнары барлыкка килгән беренче көннән үк диярлек күп кенә ата-ана мондый төр имтиханны тәнкыйтьләделәр. Шулай ук укучылар да еш зарланды. Бүген ата-аналар бу сынауны шәхсән үзләре тапшырып карады. Полчаса времени, детей, конечно, больше, но все равно это трепетно. Понимаем детей, насколько они волнуются. Как думаете, сдали? Да я надеюсь. Сдавать можно, если знаешь. Отвлечься от того, что вокруг камеры, отвлечься от того, что вокруг наблюдающие. Они не важны. Важны твои знания, то, что знаешь ты, и те вопросы, на которые тебе нужно ответить. Отстраняешься от всего, сосредотачиваешься, пишешь, и все замечательно. Бүгенге сынау бердәм дәүләт имтиханының кыскача варианты. Иң күбе 23 балл җыярга мөмкин. Әлеге балл укучылар тапшыра торган имтиханның 100 баллына тиңдәш. Нәтиҗәләр ничек соң? 28 кешенең 3-се югары баллга ия булдылар. 2 кеше имтиханны 4-легә тапшырды. Калганнарның нәтиҗәләре күпкә түбәнрәк. Такие результаты, которых вы добились, вообще-то интересно очень было проверять, что задания-то в принципе далеки от того времени, когда вы закончили школу. Было очень приятно смотреть, что были правильные ответы на достаточно такие серьезные вопросы. Имтихан сорауларының беренче өлешендә берничә җавап арасыннан дөресен сайлап алырга кирәк. Әмма алдагы елларда имтиханның әлеге өлеше булмаячак. Россия Мәгариф министрлыгы Татарстанда яңа тәҗрибә уздырып карамакчы. Имтиханнардан тест сорауларын алып атачаклар. 9-нчы сыйныф укучылары да дәүләт имтиханын башкача бирә башлый. Рус теленнән имтиханның бер өлеше телдән тапшырылачак. Это тоже интересно, потому что эксперимент, он всегда потом становится уже чем-то обычным, и
когда проходит эксперимент, то дается карт-бланш, то есть какие-то дополнительные баллы ребенку за то, что он в эксперименте сдает экзамен. Я думаю, что это тоже очень хорошо. То есть наши дети будут более подготовлены. Statistik məlumatlarına qaraganda Birdam dövlət imtihani yardımında şollu oquşların 30% Rossiyanın eng yaxshi yuqori o'quv yurtlarına kiru bəxtinə erişə. Bunday tür sınav oquşlarga yuqori mümkünliklər bir edib asızlıqlı bugün bilimlərin sınab qaragan ota-analar asılı şuluq qalıb qaybir ülüşlərine özgəriş kirselər yaxşı bulur idi diyorlar. Raynur Aglamtinov, Konstantin Vilichko, Sergey Vildanov, Yoңалыклар. Qozanda WorldSkills һәм Junior Skills Республика чемпионаты тәмамланды. Анан күп кенә чалу укучылары алтын медальләр белән кайтты. Хәзер балаларны бөтен Россия табы көтә. Рәсемне лазер ярдәмендә материал өстенә чыгару Junior Skills Республика чемпионатында мәктәп укучыларына шундый бурыч куелды. Нам дается чертеж, мы его должны нарисовать, сделать в программе Corel Draw, и после этого этот чертеж мы переносим на фанеру или другой материал. Вот такой у нас получается. Вот это, то есть начальный чертеж, а это уже конечная заготовка. Альберт һәм Радик бергә эшли, алардан тыш лазер технологиялары номинациясендә тагын 6 команда көч сынашты. Эшне төгәл башкаруга зур игътибар бирәләр. Нәтиҗәдә Чаллы командасы көмеш медаль яулады. Тик киләсе елда балалар алтын алырга тели. Мы развиваемся, опыт приходит со временем, и мне кажется, на следующий год все получится, постараемся, да. Лазерлар белән кызлар да кызыксына. Безнең шәһәрнең донын яклаучы Диләрә Низамова WorldSkills'та лазер технологиялары номинациясендә җиңүче булды. 11нче сыйныфта укучы Диләрә киләчәк лазерда ди ул. Чөнки күпчелек эшләрдә лазер станоклар төп функцияларны башкара. Можно сказать, что лазер является совершенно узким направлением, но тем не менее в наши дни гравировка, маркировка присутствует абсолютно везде. Интернет әйберләр номинациясендә чаллылар беренче булдылар. Степан һәм Виталийга чемпионатта берничә көн эчендә теплица булдырып, чәчәк яисә яшелчәләрне ерак арадан үстерүне җойга салырга туры килә. Мы можем получать температуру из удаленной теплицы, влажность воздуха, освещенность, влажность почвы, температура воды. Все это очень важные параметры для роста цветка, и поэтому их можно также удаленно регулировать. Кагыйдә буларак җиңүчеләр бөтен Россия этабында катнаша. Степан, Виталий һәм Диләрә май аенда безнең шәһәр данын Краснодарда яклаячак. Чаллыда ГТО нормаларын тапшыра башладылар. 2 ел ярым эчендә дистәләгән мең шәһәрдәшебез үз көчен сынап карарга өлгерде. Быел ГТО нормаларын беренчеләрдән булып студентлар тапшыра башлады. Чираттагы аттестацияны безнең хәбәрчеләребез дә күзәтте. Нормативларын тапшырганда кайбер студентлар планны арттырып үтәгәннәрен дә сизмичә кала. Спортчылар өчен һәрчак нәтиҗә мөһим, әмма студентлар нормативлар тапшыруның башка уңайлыклары да җитәрлек ди. Айкидо занимаюсь, но сдавать все равно нужно. Ну, мне нравится. Ну и на пары идти не надо. 100 метрга 3 чакрымга йөгерүдә спортчылар өчен авыр түгел. Ну, прыжок длину дается легко, в принципе. Подтягивание тоже особо не затрудняется. Ну, конечно, так как я занимаюсь легкой атлетикой, мне интереснее и проще сдавать спринтские дистанции, какие-то силовые упражнения на взрыв там. Яршаллы спорт комплексында ГТО нормаларын атнага бер тапкыр тапшыралар, күзәтүчеләр сынауларны барысы да яхшы үтә дип билгели. Если не взять спортсменов, после сдачи нормативов люди подходят и говорят: а можно к вам прийти и начинать тренироваться? Это позитив, такой хороший позитив, наш челнинский позитив. Моңа кадәр ГТО нормаларын мәктәп һәм уку йортлары укучылары гына тапшыра иде. Быелдан исә алар өчен дә яңа нормативлар кертелде. Мы уже приступили к выполнению нормативов организации города, поступают коллективные заявки, мы их регистрируем, записываем, и уже всем трудовым коллективам они приходят выполнять нормативы первого этапа, это вот легкоатлетические, гимнастические нормативы. 2016 елда Чаллыда 16 мең кеше ГТО нормаларын тапшырган, быел исә бу сан күбрәк булыр дип көтелә. Гүзәл Шихапова, Константин Вилечко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.